Батырларның батыр булганлыгы сугыш кырларында беленә. Уңган кешеләрнең уңганлыгы эшкә килгән чакта күренә. Тау күрмәгән бәндәгә түңгәк тә биек. Бер кемдә булдыра алмаганны эшләп, бер кемгә дә кирәкмәгәнеңне туеп яшәүдән дә авыр нәрсә юк. Эшәр су да чамасы кадәр генә булса яхшы. Тырышлык әдәпләре. Тәрбияләнмәгән вә эшләнелмәгән җирләрдә гадәти булганнардан башка нәрсә җитешмәгән кебек, үз хәлендә бер эшсез торачак адәм балалары да бер файда да китермәсләр. Шуның өчен дөньягыз өчен мәңге торачак кеше кебек вә ахирәтегез өчен иртәгә булачак кеше кебек тырышыгыз. Аллаһы Тәгалә гамәл итәргә буйырган вә гамәлгә күрә җәза бирергә вәгъдә иткән. Вә бәндәнең вазифасы да үзенә бирелгән эшләрне җиренә җиткерү өчен тырышудыр. Шуңа нигезләнеп, өстегезгә тиешле булган гамәлләрне ихлас вә иҗтиһатыгыз, тырышлыгыгыз белән үтәгез. Тәкъдир вә яки кабул ителеп ителмәячәген вә Аллаһы Тәгаләнең бәндәләренең гыйбадәтләренә һич мохтаҗ түгел икәнлеген сөйләү вә ялкаулыкка буларны сылтау итү кебек нәрсәләр белән мәшгуль булмагыз. Чөнки бу нәрсәләр бәндәнең вазифасы түгелдер. Һич нәрсәсе булмаган кеше фәкыйрь түгел. Бәлки һөнәре вә тырышлыгы булмаган кеше фәкыйрьдер. Үзе хакында тырышкан кешегә эш һәр вакытта ярдәм итәр. Тырыш кеше гүзәл тереклек иткән хәлдә, ялкау кеше ачлыктан үләр. Бу дөнья тереклеге һәр кемнең үз гайрәтенә тапшырылган. Шуның өчен дөньяда торыр вә көн кичерер өчен һич кемгә ышанып тормыйча, фақат үз гайрәтегездән өмет итегез вә үзегез өчен үзегез тырышыгыз. Ризык һәр никадәр бүленгән вә билгеләнгән булса да, моны эзләү вә теләү бәндәләргә буйрылган. Шуның өчен үз ризыгыгызны эзләгез. Күрмәйсезме, һич кемгә күктән алтын яуганы вә җирдән үлән кебек көмеш үсеп торганы юктыр. Зирәк булган вакытыгызда зирәклеккә ышанып яки һөнәрле булган вакытыгызда һөнәргә арка биреп, эшсез вә хәрәкәтсез тик ятмагыз. Чөнки тырышлык күренмәгән вә хәрәкәт ителмәгән хәлдә зирәклек белән һөнәрдән бер файда хасил булмас. Ялкаулык вә нәфис теләге артыннан йөрү, шәригать тәртибеннән тыш адәм баласына хәстәлек китерер, табигатен бозар, фәкыйрьләндерер. Шуның өчен һич вакыт эшсез тормагыз, ялкау булмагыз, шөһрәт әсире булмагыз, гакылыгызны буш вә эшсез асрамагыз. Дөньяда булган көннәрегездә ахирәттә файдалы булачак гамәлләрдән дә гафил булмагыз. Гүзәл белегез ки, дөньяда тузан кадәр изгелек иткән кеше ахирәттә яхшы җәза күрер. Вә тузан кадәр усал гамәл иткән кеше дә ахирәттә усал җәза күрер. Һәр кемнең гамәле ахирәттә тышка чыгар вә һәр гамәлнең җәзасы каршы килеп алыр. Дөнья сәфәрендә булган вакытыгызда үзегезгә кирәкле эшләрне туктатып тормагыз. Чөнки дөнья исеп куйган җил кебек тизлектә үтәр. Бәлки вафат көнегезгә кадәр файда эшләр өчен тырышыгыз вә һич вакыт ялыгып калмагыз. Артыгызда гүзәл бер исем калдырыр өчен тырышыгыз. Чөнки адәм баласы вафат булыр, ләкин гүзәл исеме вафат булмас, мәңге калыр. Агач җимеше белән, адам эше белән.
Ағашның җимешен қара, кешенең эшен қара. Бір эшнең ахыры, икенчесенең башы. Бүренең көче тешендә, кешенең көче эшендә. Кеше асыл, асылында эше асыл. Кошның матурлыгы төсенә карап, кешенең матурлыгы эшенә карап. Күрдем хәзер эшкә һич нәрсә тиң түгел, эштән көчле нәрсә табу мөмкин түгел. 1000 ел яшәрдәй кәсеп ит. Собанны ат тартыр, кешене эш тартыр. Сыер сөте белән, кеше эше белән. Хезмәт итә белмәгән хуҗалык итә белмәс. Хезмәтнең тире ачы, җимеше татлы. Хезмәтнең яңгыры тир, алмасы алтын. Хезмәт төбе хәзинә. Эшләгәндә көн җитми, эшләгәнгә эш түзмәс. Эшләмәсә мич та салкын була. Эшләсәң тир түгеп, алырсың мул итеп. Эшләсәң эш карышмый, ягъни эшләүче үзе эшкә карышмаса, эш аңа карышмый. Эш эшләгән интекмәс, эшләмәгән көн итмәс. Эш эшләми уңыш килми. Эш эшне тартыр. Адам эштә сыналыр. Бездә хезмәт вөҗдан эше, бездә хезмәт дан эше. Данның төбе хөрмәт, хөрмәтнең төбе хезмәт. Иң мөкаддәс нәрсә эш. Хезмәте барның хөрмәте бар. Эш батыры, ил батыры. Эш күрсәткән ирне ил онытмас. Эшнең кадерен белгән җирдә эшләү яхшы. Дигенә итеп яшигәле, табанмыйча данган байлыкка, сыкланырлык матур эшләр белән, хезмәт итеп яшик халыкка. Тормыш ямен туеп яшигәле, һәммәбездә булсын бер теләк. Гади генә итеп яшигәле, яшим диеп янсын гел йөрәк. Гади генә итеп яшигәле, югалтмыйча тапкан юлыңны, авыр чакта якын дусларыңа, чын күңелдән биреп кулыңны. Тормыш ямен туеп яшигәле, һәммәбездә булсын бер теләк. Гади генә итеп яшигәле, яшим диеп янсын гел йөрәк. Гади генә итеп яшигәле, каян түгел була яшәве. Үз артыңнан якты эз калдырып, күктә яшен булып яшенәве. Тормыш ямен туеп яшигәле, һәммәбездә булсын бер теләк. Гади генә итеп яшигәле, яшим диеп янсын гел йөрәк. Гади генә итеп яшигәле, гадилекне безнең күрсеннәр. Бездән соңгыларда безнең хакта гади булган алар дисеннәр.
Tarmış yanın tıyıp yaşaygalı Hamma bizde bulsan bir tilak Gadigine itip yaşaygalı Yaşayım deyip yansın gel yürek Tarmış yanın tıyıp yaşaygalı Hamma bizde bulsan bir tilak Gadigine itip yaşaygalı Yaşayım deyip yansın gel yürek Gadigine itip yaşaygalı Yaşayım deyip yansın gel yürek Tırış hizmet bilip işlev kömürüne olmaz, irençikne ustaydı. İşsiznin ise kul ayağına tügel, akıl fiili de zayıflene bara. Tilep işlengen iş bulek, mecburiye jaza. İşlemegen ıstarmışa iş barmay. İzliksiz işlegen, izlikli yaşagan. Miş başındağı iş başında bula olmay. Olma piş, ağzıma tüş dip yatkanda olma tüşüp tişin sındırgan. Qora künde qora ikmek көз alların yaktırta. İң tiz tuydıra turgan iş, yol. Tabu üçün nerse izlegeningni bilirge kerek. Tezrek olga baru üçün toqta bir uylanu da kerek. İşi üse, kişi üse. İşlegen, uzaq yaşagan. İң rahat yol, yaratkan iş. İşli kişinin ağızı oşlu bula, yamanlıqqa, hüsütlükке vaqıtı qalmay. Eğer sen şın көңіліңнен tırışasın eken, hatta niyet etken ғaməlin bik ök oңışlı barıp çıkmağın ışıraqlarda da kişiler sana öpkelemey. Hüner ve sanağat edepleri. İşigizni oşıqmışa, güzel ve nıq etip ve her nersenin üzine toru kelgen vaqtında işlegiz. Fikrigizni buzashaq narsalardan soqlanıgız. Oldan körüşen bolağız. Bir işke kirişkeş güzel rövüşte tamamlarga tırışığız. Çünkü işni başlap, yolda qaldırudan hiç başlamışa turu tağın hayırlıraktır. Bir saatda bir neçe türlü işni işlerge kirişmegiz. Çünkü bulay idu bütün üstünden mahrum qalırga sebep bular. Belki kirişken işigizde gayretli bulağız. Hem ihlas bulağız ve hiç yollıqmışa devam etegiz. Bugün bitecek işni ertege qaldırmağız. Çünkü ertenin tağın üzüne kerek işleri bulaşaq. Bugün işni ertege qaldırığız da, bugün boşqa öter ve ertegesi günge iki türlü iş jıyılır da ağırlık getirir. Ama her günün işi bitip barsa, özünüzge rahat bulur. İşigizning az zamanda tamamlanуына tugul, belki güzel, yaxşı, nıq ve tertipli buluğuna dikkat etegiz. Tertipli bulgan işler vaqt uzdırmaz ve ökündürmez. Xalqlar da işlerin ne kadar zamanda tamam buluğuna tugul, belki yaxşı buluğuna dikkat ederler. İşlerini başlagan vaqtığızda ixtibar bilen başlağız. Çünkü başında yaxşı bulgan işlerinin ahırları da yaxşı bulur. Başı bozuk bulgan işlerinin ahırı da güzel bulmaz. İşlerini kişi kursun ve maqtasın işin tugul, belki faydası bulsun işin işlegiz. Faydalı iş bugün bulmasa bir vaqt көзге көрünür, aqıllı kişiler tarafından yaxşı görülür. Vaqtlarınızı mümkün kadar gamelleringizge bölügiz ve kişigizden artık işlerge küçünmegiz. Onun için bulay itiği ağır getirir.
Эшләрегездән ялыкмагыз, бәлки шатлык белән йөрегез. Күңел кайтарачак фикерләрне күңелегездән чыгармагыз, бәлки эшләрегезне эшләгез вә файда өмет итегез. Эшләгән вакытыгызда соңыннан киләчәк файдалар хакында фикер йөртегез. Чөнки булай итү шатлык килүгә сәбәп булыр. Шатлык белән булган эш никадәр авыр булса да, җиңел күренер. Һөнәрегезне көннән-көн тәрәккый иттерегез. Булган хәлгә риза булып тору яки көннән-көн түбән калудан сакланмау хиссез вә химмәтсез затлар гадәтедер. Кәсеп әдәпләре. Дәресләрегезне тәмамлауыгыз белән дөнья кичерү өчен үзегезгә яраклы берәр кәсеп вә һөнәр сайлагыз вә бер төрле һөнәр вә кәсеп белән әшнә булудан элек башкалары белән шөгыльләнмәгез. Кәсебегез азлыгыннан вә яки күп файда күрә алмаганыгызга уялмагыз. Тырышканнан соң файда азлыгы гарлек түгел, бәлки ялкаулык вә кәсеп белмәгәнлек гарлектер. Сайлаган һөнәрегездә дөрес сүзле, ышанычлы, шат вә гакыллы, алдан күрүчән пак булыгыз. Көннән-көн эшегезне яхшыландыруга вә халыкларның игътибарларын җәлеп итәргә тырышыгыз. Хыянат итмәгез, ялган сөйләмәгез, җитештерә алмый торган көн белән вәгъдә итмәгез, иткән вәгъдәләргә хилаф итмәгез. Әгәр дә игенчелек белән шөгыльләнер булсагыз, иген гыйлемен белегез вә бу турыда язылган рисаләләрне, язмаларны вә китапларны укыгыз. Кирәкле тәҗрибәләрне ясагыз, файдалы орлыкларны табып чәчегез. Җир алу вә сату һәм хезмәтчеләр яллау хакында булган тәртипләрне белегез. Сәүдәгәр булсагыз, сәүдә хакында булган тәртипләр белән эшнә булыгыз. Эшләрегезне тәртип белән йөртегез, зарар белән файда юлларын аерыгыз. Үзегезгә зарар вә башкаларга хыянат итмәгез. Хакы арзан дип, кирәге булмаган нәрсәләрне күп алып куймагыз. Гаепле нәрсәләр сатмагыз. Аз булса да табышны җибәрмәгез. Ачык йөзле булыгыз. Үлчәүләрдә гаделлек итегез. Озын сүзнең кыскасы, шәригать кушуынча гамәл итегез. Файдасы аз булса да, бәрәкәте күп булыр. Бер кешенең хезмәтендә булсагыз, хезмәтләрегезне тугрылык белән башкарыгыз. Дөрес сүзле, ихлас гамәлле вә җитәкчеләрегезгә итагатьле булыгыз. Хыянат итмәгез. Вөҗдан вә хөрмәтле йөкләмәләргә каршы эштә булмагыз. Башкаларның хезмәтләрендә булганыгыз вакытта кием салымда алар белән бер тигез йөрмәгез. Хатыннарыгызны артык киендермәгез. Дөньяда ярашырлык кеше бетәчәк булмаганлыктан, зиннәт вә кием турысында үзегез дә ярашмагыз. Хатыннарыгызны да ярыштырмагыз. Әгәр дә мусафирыгыздан артачак вакчагыз булса, күпме азмы булыр, кара көннәр өчен саклау сандыгына, сберегательная кассага салыгыз. Никадәр бәхетле булсагыз да, киләчәктә булган кара көн өчен хәзерләнмичә, гафил, ягъни белмичә тормагыз. Кул һәм эш турында мәкалләр. Ике кулыңны эшләсә, ике иңең шуна күтәрер. Ягъни эшләгән эшеңнең җавабы да үз өстеңә йөкләнә дигәне. Ир мактаныр, кул эшләр. Кешенең кулы башын бәйле. Ягъни кешенең кулы хезмәт белән, хезмәте исә урын белән бәйләнгән. Шулай булгач, кулы башына да бәйле булып чыга. Кул тотынса, эш карышмый. Кулыңда эшең булса, эш пошарга вакыт юк. Күз карар, кул эшләр. Бу мәкалә күп төрле мәгънәдә.
Күз контрольлек итеп карап торганда, кул эшне төгәлли. Эшнең тәүчеләр кул урынында булса, карап эшләтүчеләр күз урынында. Карап торган кеше карап калыр, эшләгән кул эш чыгарыр. Эш карап торуга булыр, булмас кебек күренсә дә, кул тотынса эшләп, төгәлләп куя дигән урыннарда. Күз куркак, кул батыр. Эш беләктә түгел, йөрәктә. Ягъни, йөрәкле кеше үзеннән куәтле кешене дә җиңә ала. Шулай ук эшне җиңү өчен дә йөрәгендә дәртең, кыйлыгың булу кирәк. Корал коралны ясый, коралны оста ясый. Кораллы кул, ут кул, коралсыз кул, юк кул. Коралсыз кые казылмый, коралсыз кул җансыз буй. Коралсыз кул буш кул, юк кул. Коралсыз кул сапсыз сәнәк. Коралсызның кулы 2, кораллының 12. Коралсыз уста булмас, тезгенсез нукта булмас. Коралын тапкан таш кискән, әмәлен тапкан су кишкән. Корал эшләр, кул мактаныр. Корал әмәлсез булмый, әмәл гамәлсез булмый. Коры кул белән корган агачны да йыгып булмый. Көч белемдә, белем коралда. Көч белемсез булмый, белем коралсыз булмый. Энә белән кые казып булмый. Ягъни, һәр эшнең үзенә торырлык коралы кирәк. Эш анасы корал. Эшнең башы корал. Һәр эшнең үз коралы бар. Çiçek yeni
Тук мишан каршында адамның кыйммәте кесәсендәге акча белән үлчәнә. Күп җыйсаң, байлык тирестәй исләнер, бозылыр, ширер. Сип басуга шул тиресне җир бөтенләй яхшырыр. Байлыкка табыну хисен уятучы төп сәбәп ярлылык, җитешсезлек үзе. Яшьләрдәге акчага, малга кымсызлык һич тә нужадан түгел. Иске мәгънәсендәге нужа юк та ул. Ә бик иртә, бик яшьли, әле кеше булып җитәргә дә өлгермәс бурын рәхәт, иркен яшәргә омтылудан гына килә. Байлык бер айлык, хәерчелек саклап тотсаң, гомер буена җитә. Иктисад. Акчасы ва дәүләте күп кеше бай түгел, бәлки иктисады булган кеше байдыр. Шуның өчен файдасыз җирләргә ва хәрәм урыннарга бер тиен булсын акча сарыф итмәгез. Мондай урыннарга сарыф ителәчәк акчаларны яныгызда саклагыз, җыягыз, киләчәктә бәлки зарары булмас. Өй идарәсендә булган аз гына бурычта киемнәрдә булган йыртык кебектер. Һаман күренер-күренмәс тормас, ямалмаса зурайыр, үз-үзенә зурайыр. Шуның өчен көтәргә әйбер алмагыз. Әгәр дә кирәк булу сәбәпле алынса, акчасын ашыгып тапшырырга тырышыгыз. Өстегезгә бурыч имәгез. Адам баласын вакытсыз картайтачак нәрсәләрнең берсе дә бурычтыр. Акчаларның кыйммәтләрен, әйберләрнең хакларын яхшы белегез. Сату алу вакытында алданмагыз. Кирәк булган нәрсәләрегезне мөмкин булганда үзегез карап алыгыз. Кирәк булмаганнарын арзанлыгына кызыгып, яки фақат җиһаз ва зиннәт өчен сатып алмагыз. Мондый нәрсәләрне алу ни кадәр арзан хак белән булсын, кыйммәттер. Килер ва китерегез хисапларын бер дәфтәргә языгыз ва һәр вакыт бу дәфтәрне күзегездән кичереп торыгыз. Мондый дәфтәрләр иктисад аршины ва алдан күрешәнлек үлчәве булырлар. Чөнки кесәсеннән чыккан акчаларны күреп торганда, кирәкмәс урыннарга акча бирү өчен һәркем берникадәр саклык күрсәтер. Китерегезне килерегездән артык итмәгез. Бәлки кара көн өчен һәр айда күпме азмы бер миктар кесәгезгә биректерә барыгыз. Булай итү күңелгә рәхәтлек китерер ва тырыш булырга сәбәп булыр. Әмма китерегез артык булса, күңелгә хәсрәт булыр, канны бозар. Бик кирәк булмаганда бурыч буларак әйбер алмагыз. Шулай ук мөгамәлә җәһәтенчә мәҗбүр булмаганда ва яки хәлләрен тәҗрибә итмәгән кешеләргә бурыч та бирмәгез. Әмма халык арасында киенеп, күкрәген киереп йөрүчеләргә ва корсакларын кунак итүчеләргә, хатыннарын дәрәҗәләреннән тыш киендерүчеләргә бер тиен булсын бирмәгез. Вәгъдәсе җиткәндә алачагыгызны уйнап ва көлеп түгел, бәлки шын сурәттә ва акча кирәк икәнен белдерерлек рәвештә сорагыз. Бирәчәгегез вәгъдә ирешеп тә бирергә көчегез булмаганда, гүзәл сурәттә гафу үтенегез. Бай белән ярлы турында мәкалләр. Артык байлык адәмне аздырыр. Атым дәүләт булганчы, хөрмәт кенә булсачы. Ягъни, дәүләт дигән бер ярлы кеше булган. Күршесендә хөрмәт дигән берәү гел сыйланып, кадердә йөри икән. Шуңа бәйләп, дәүләт шул сүзне әйткәндер. Байсын килсә, мич башыннан төш. Бай булсаң бик рәхәт, байлык яхшы. Булмасаң өмет үзмә, саулык яхшы. Байлык бер айлык. Байлык бер айлык,
тура белсәң гомерлек. Байлык бүген миндә, иртәгә синдә. Байлык кешене тудырмый, кеше байлыкны тудыра. Байлык көнеңә инанма, хатыннар сүзенә алданма, йөгерек атка таянма. Байлык матур күрсәтә. Байлык мурат түгел, юклык уят түгел. Байлыкның кадере юмартлык белән. Байлыкка чама юк, җигәргә чана юк. Бар чагында малыңның кадерен бел. Дәүләт күгәршен, ягъни гөрли дәшә димәктән. Дәүләт кышы кунса чебен башына, сәмру килер көндә аның каршына. Дәүләт килде дип ташма, яу килде дип шашма. Дәүләтленең күзе пәрдәле булыр. Дәүләтнең кадере беткәч беленер. Дөнья байлыгы дөньяда калыр. Ике нәрсәнең кадере кулдан киткәч беленер. Байлык белән саулык. Яшәү өчен байлык кирәк, байлык өчен яшәү кирәкми. Йомышка тапкан кеше байымас, ягъни юк һәм мәнфәгатьсез нәрсә эзләгән кеше әллә ни казанмас. Көн күрмәгән, көн күрсә, көндез чыра яндырган, ягъни кешегә көтелмәгән байлык, дәрәҗә килсә, кылана башлап көлке булып бетүенә мисалда. Кулында барда куанычын күр. Ярлы чагымда чын сүземә дә ышанмыйлар иде. Байыгач, ялган сүземне дә дөрес таптылар. Авырлыкка дары юк, картлык белән кушылса, ярлылыкка дары юк, ялкаулык белән кушылса. Картлык белән фәкыйрьлек ике дошман. Фәкыйрьлек гаеп түгел, ялкаулык гаеп. Байлык аздыра, ярлылык туздыра. Байлык белән акыл теләсә ни гаепне каплый, ярлылык белән наданлык аны ачып ташлый. Байлык белән ярлылык икесе ике ат. Кайсына атлансам да курыкмый. Байлык куәтле, фәкыйрьлек белән генә беленми. Бәгъзеләре фәкыйрьлектән михнәт күрә, бәгъзеләре михнәт күрә җыйган малдан. Дәүләткә кызыкма, ярлылыкка боекма. Дөнья байлыгы дөньяда калыр. Фәкыйрьлек зиннәте сабыр, байлык зиннәте шөкер. Фәкыйрьлек сугыштырса, байлык килештерер. Bozuldu bu zamanlar, elle özümüz iken. Namus sattık, uyat bitti, inden işler biz iken. İnden işler biz iken. Akşabızdı o zamanı, baylık bizdi aranı. Kaydan izlep tabık miken, şul akşadan davanı. Akşabızdı bu zamanı, baylık bizdi aranı. Kaydan izlep tabık miken, şul akşadan davanı. Tuğanın tanımay, güya allar yat kişi. Akşa bulsa, baylık bulsa, tuğanın da yok işi. Tuğanın da yok işi. Akşa şulay üzgerte ol, barına kökeşiye.
Kurban çalsa sarı tügel, sattı bala ul diyem. Akşa şulay üzgerte ol, fırını tükeşiye. Kurban çalsa sarı tügel, sattı bala ul diyem. Tuğanlık bozula şulay, derse gitse bik bayıp. Yerden pulun hiç de sozamaz, tuğan yığılsa tayıp. Tuğan yığılsa tayıp. Akşabızdı bu zamanı, baylıkımızdı aranı. Aydan izlep tabik miken, şul akşadan davanım. Akşabızdı bu zamanı, baylıkımızdı aranı. Aydan izlep tabik miken, şul akşadan davanım. Aydan izlep tabik miken, şul akşadan davanım. Şul akşadan davanım. Bulduqsızlık şeklengenlik, işliksizlik gadet. Bulduqsızны işliksizlikte gayıplevde hem işliksizni fidakarlikka öndevde mağna yok. İşliksiz işlemeske men sebep izler, bulduqsız iş orasında butalıp yürür, her ikisi hizmetine yukarı beye sırar. Yollanıp işlevşige yollanma. Kiңeşli iş tarqalmaz, kiңeş birişüler köp bolsa bütünleyde başlanmaz. Yolqavның ähemiyetli işler başlısı günü her şak oldağı duşambiden, ayrıca aşıqqanda irtegeden. Үйünde yolqavlık kurmese bala yolqav bulmay. Gazi şir yelgenge gine birirmin degen. Tedbir, yani oldan көрüşenlik. Vakıtın sarf itebilgen kişi malın da sarf itebilir. Yani bir minut vakıtın boş jirge sarf itmegen kebek bir tiyin bolsan akşasında orunsuz jirge jibermez. Şunun için vakıtığızını ve malığızını erem itmegiz. Oldan көрüşen bolağız. Ahmak kişiler kebek akşağızını dünya ve ahirette faydası ümitli bulmagan eybirlerge sarf etmegiz. Vakıtığızını da israf etmegiz. Mal ne kadar köp bolsa bolsun, ömür ne kadar uzun bolsa bolsun, oldan көрü bulmaganda yaz gününün qары kebek erer, biter, isimi ve izi kalmaz. Ama oldan көрü bolsa, azgına mallarda bereketli bolar, kıska ömürlerde faydalı bolar. Bunun için oldan көрü bilen dünya kütügiz, oldan көрüp yaşagiz, oldan көрüp iş itigiz. İsraf en hürmetli gailelerini bozar ve en bay üylerini tozdırır, en büyük orunlardan tüben düşürür, en şöhretli familyalarını harap ve fakir eder. Şunun için israf etüden bik saklanığız ve her işinizde iktisatlı bulağız. Oldan көрü bilen kullanılsa mal azaymaz, artır, soran kişi aç kalır, israf etüşü hastalanır ve fakir ular. Şunun için akşa sarf etüde eşekkilik derecesine barmağız. İsrafta etmegiz, belki iktisatlı ve oldan көрüşen bolağız. Fakir bulganıgız halde bay көрünmegiz ve bay bulganıgız halde fakir suratda yürmegiz. Belki bulganınşa көрünügiz ve көрінгенігіз kebek bolağız. Tilek, uy isep, xiyallar, niyet, maksatlar turunda maqallar.
Алда булса зур теләк, эштән ял таба йөрәк. Алкыш алган арымас. Бер теләк 10 теләкне балалый. Җан бер, теләк 1000. 2 теләк бер күңелгә сыймый. Күпне теләгән бердән коры калган. Теләге булса чарасы табылыр. Теләгең генә булсын, эше табылыр. Теләк балалый. Теләк булса йөрәк җитә. Теләк эшнең яртысы. Теләү генә җитми, эшләү кирәк. Тели белсәң теләк, тели белмәсәң башыңа имгәк. Уе бар, уяу булыр, теләге бар, тик тормас. Үз башың, үз йөрәгең, үз күңелең, үз теләгең. Һәр теләк бер юлы үтәлмәй. Ялгыз теләк кабул булмый. Безнең сукмак киткән су уйлап, гомер үтә икән уй уйлап. Бармам дигән җиргә барырсың, уйламаган җирдә калырсың. Бер башта 1000 хыял, 1000 башта бер хыял. Бик күп уй гомергә зарар. Буй бирмәгән уй яман. Буй җитмәгән җиргә уй җитә, корал җитмәгән җиргә хыял җитә. Бу куянны атсам, тиресен тунап сатсам, бер тай алып кайтсам, килер көзгә ат булыр. Буш хыялга ышанмасаң, күңел төшүдә булмас. Бүре куйдан туймас, адәм уйдан туймас. Гөл таң белән ачыла, хыял кич белән. Ел уйла, минутында эшлә. 7 рәт үлчәп, 1 рәт кис. Исәбеңдә ялгышсаң, эшеңдә ялгышасың. Исәпнең хисапка туры килүе кирәк. Исленең акылын уй алыр. Ир картая, уй картаймый. Иртәнге исәп кичкә ярамый, кичкә исәп иртәнгә ярамый. Йөгеректән йөгерек, уй йөгерек. Кичәге акыл таңга ярамый. Кич уйла, иртән эшлә. Кич уйлаган уйдан иртән тапкан акыл артык. Күп нәрсә әйтелмәй, уйлап табыла. Күп уйлама, уелырсың, күп шыбырдама, кыелырсың. Морҗа төнлегенә чүпрәк тыга алсаң да, уйлар төнлегенә чүпрәк тыгып куя алмассың. Озын исәп гомерне кыскарта. Өйдә корган исәпне урамга чыгу белән җил себереп алып китә ди. Ягъни, өйдәге исәп урамга туры килми. Санамыйча 8 димә. Тәвәккәлләгән таш ваткан, күп уйлаган буш калган. Туры утырып кыңгыр уйлама. Уй дип әйткән дәрья бар, уелырсың да төшәрсең. Акыл дигән көймә бар, утырып ишсәң, кишәрсең. Уйлаганның уенда кала. Уйламаганга дөнья оҗмах. Уйламыйча эшләгән эштән уйлап утыруың яхшы. Уйның аты йөгерек, кафтау артына барып кайта. Уйның төбе юк. Уй төбендә алтын бар, уйлый бирсәң табарсың. Уйчы уй уйлаганчы, тәвәккәлче судан кишәр. Уйчы уй уйлаганчы, тинтәк эшен бетерер. Хыялның сәхрәсе киң. Хыялсыз кеше канатсыз кош белән бер. Һәр кем үз 80-ен саный. Һәр сүзгә ышанма, төтен тавына алданма, уйлаган уеңны тормышка ашырмый калма. Һәр эшне башта уйлыйлар.
сақла, егер хәлдән таймасаң, шуш ватылый алмасаң, тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Егер хәлдән таймасаң, шуш ватылый алмасаң, тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Узарда китәр гомер, көч-куәтләрең китер. Шул көн килеп җиткәнче, тырыш кулдан килгәнче, егер хәлдән таймасаң, шуш ватылый алмасаң, тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Егер хәлдән таймасаң, шуш ватылый алмасаң, тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Хыялларны шын итсәң, каршылыкларны үтсәң, димәк куелган максат син инде барып җиткән. Егер хәлдән таймасаң, шуш ватылый алмасаң, тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Егер хәлдән таймасаң, шуш ватылый алмасаң, тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Тик мақсатыңа ереш, тыныганчы йөрәк тибеш. Йөрәк тибеш. Тимер булса кыска кис, агач булса озын кис. Суга-суга озайыр, юна-юна кыскарыр. Әгәр нинди дә булса бер эшне башкарганда икеләнсәң, кешеләрне рәнҗетми торган тараф тот. Эшләгән эшең сөйләгәнеңә туры килсә, шәригатькә яраклы гамәлләр кылсаң, шул чак саф мөселман, сөннәт әхле буларсың. Һөнәр иясе бай булмыйдыр, әмма бай булмаса да мохтаҗ булмыйдыр. Һөнәр бер агым судыр вә ышанычлы дәүләттер. Һөнәр иясе әгәр дәүләттән төшсә дә кайгысы юк. Батырны батыр диләр, эшен күргәч, останы оста диләр, эшен күргәч. Җиңел саналган эшләрнең ахырлары күп вакытта авыр вә авыр күрелгән эшләрнең соңлары күп вакытта җиңел буладыр. Бакыр акча белән генә хаклык күзен яптырып булмый. Байлыкка кызыкмау күркәм сыйфат, әмма өстенлек түгел. Кызыкмый торып байып булмый. Алтын затлылык һәм байлык белгесе.
алтын жерде аунап ятмас, таш астында булар. Ташларны көшірә-көшірә юллар, шәһәрләр төзе, бакчалар кыр, җимеш гөлләр үстер, байырсың, матурайырсың, затлы, алтынлы буларсың. Байлык вә ярлылык әдәпләре. Мал дөнья тереклегендә зиннәт булган кебек, ахирет мәртәбәләрен кәсеп итәргә дә чарадыр. Шуның өчен малыгызны үзегезгә дөньяда изгелек китерәчәк вә үлгәндә гүзәл исем белән искә алдырачак урыннарга сарыф итегез. Мал, әгәр дә Аллаһ Тәгалә Хәзрәте буйырган рәвешчә сарыф ителмәсә, бәндәне адаштыруга сәбәп булыр. Шуның өчен малның үзен сөймәгез вә Аллаһ Тәгалә Хәзрәте риза булмаган урыннарга сарыф итмәгез. Бәндәнең Аллаһ Тәгалә Хәзрәтенә тоташтырачак дине, әдәбе вә гүзәл халкы булмаса, дөнья тулы малы булса да бер файдасы булмас. Шуның өчен малыгыз ни кадәр күп булса булсын, дин тәрбиясе алыгыз, гыйлемле, әдәпле, гүзәл халыклы булыгыз. Малыгыз белән файдалы китаплар алыгыз. Укытучыларга вазифа бирегез. Үзегезнең вә гаиләгезнең кирәк яракларын белеп башкарыгыз, тиеш җирләргә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гаделлек белән садака һәм бүләк бирегез. Дин вә милләт файдаларына да сарыф итегез. Аз булса да, Аллаһ Тәгалә риза булмаган урыннарга, ахмак адәмнәр файдаларына, бузыклык урыннарына, бузык холыклы кешеләрнең мактауларын ишетер өчен бер тиен дә бирмәгез. Мондый нәрсәләр адәм баласының хөрмәтен җибәрер, игътибарын югалтыр, динен бозар. Дөньягыз тар булса, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өмет үзмәгез. Иркен булганда азгынлык вә җинси дәрт кыла булмагыз. Байлык бер айлык икәнлеген вә күп бай фамилиялар азгынлыклары сәбәпле иң фәкыйрь булып калуларын фикерләп, күңелләрегезне үз-үзегезне тәрбия итеп торыгыз. Фәкыйрлек, гаеп вә гәрлек булмыйча, бәлки кәсеп итәргә көч җитешмәү вә кәсеп тәртипләрен белмәү вә башкалардан сорашып йөрергә мәҗбүр булу гаептер. Шуның өчен бер тарафтан фәкыйрлек баш күтәрсә, сездә икенче тарафтан кәсеп итәргә керешү белән бу фәкыйрлек белән сугышыгыз. Ихтимал ки, гайрәтегез вә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте күләгәсендә фәкыйрлекне җиңәрсез. Һәр төрле адәмнәрдән сорашып йөрмәс өчен куәт табарга тырышыгыз. Бу турыда зинһар җиңелгә санамагыз. Бай булу өчен артык ашыкмагыз. Акчаның үзен сөймәгез. Иктисад белән тотылса, аз байлыкта ярар. Ләкин кешеләргә 100 суы түкмәс өчен, кеш хасил итәр өчен арысланнан качар кеше кебек ашыгыз. Тырышып та җитәчәк дәрәҗәдә байлык хасил булмаса, өметсез бер хәлдә булмагыз. Бәлки холык вә фигыльләрегезне төзәтергә тырышыгыз. Холык төзек булу да аллы бер байлыктыр. Байлык белән табылмаган хөрмәт вә гүзәл исемнәр күркәм холык күләгәсендә хасил булыр вә соңларга кала белер. Акчаның үзен сөю иң каты фәкыйрлектер. Адәм баласы акчасыз фәкыйрлеккә сабыр иткән хәлдә, акча сөю фәкыйрлегенә сабыр итә алмас. Әгәр дә адәм баласы, Алла сакласын, акча сөю фәкыйрлегенә дучар булса, бөтен тереклеге хәсрәтле булыр, адамчылыгы вафат булыр. Кара икмәккә туймыйча башын ташка куеп яткан фәкыйрләр күрмәгән мәшәкатьләрне акча сөюдә булган бай фәкыйрләр күрерләр. Сез бу хәлне һәр вакыт алдыгызда тотыгыз. Акчасызлык фәкыйрлегеннән, артык акча сөю фәкыйрлегеннән куркыгыз, сакланыгыз.
гадәти рәвештә генә дөнья кичереп риза вә Аллаһы Тәгаләнең өлешләвенә буйсынып, үзеңнән түбәннәрнең хәлен күреп, шөкер итүдә булган зат биек сарайларда утырып вә һәр төрле зиннәтләргә туеп та, үзеннән югарыларны күреп вә алар кебек булмау өчен кайгыруда булган кешедән кат-кат бәхетледер. Шуның өчен сез дә бәхетне байлыктан яки ат, арба вә олы сарайлардан эзләмичә, бәлки күңелегезнең канәгатьле вә җаныгызның тыныч булуыннан эзләгез. Дөньяда булган барлык максатыгызны мал җыюдан гыйбарәт итмәгез. Күзегезне яхшы ачып як-якка карасагыз, күрерсез ки, мал җыючылар бал кырты кебек көне-төне хәсрәт тартып җыйганнары хәлдә, ашаучылар башкалар булыр. Вә моннан башка мал җыю адам баласында бер хәстәлектер ки, я исраф, я соранлык кебек бозык холыкларга тоташтырыр. Шуның өчен башкаларга мохтаҗ булмас, гаиләгезне гүзәл тәрбия итәр, яхшы җирләргә гыйлем вә милләт һәм гомуми файдаларга сарыф итү нияте белән кәсеп итегез. Бәлки дөнья вә ахирәттә файда күреләчәк, үзегезгә вә фамилиягызга гүзәл бер исем алачак җирләргә үзегез сарыф итегез. Акчагызны выигрышный билетларга бирмәгез. Суак булыгыз вә отыш уйнамагыз. Бәлки аз булса да булардан башка кәсеп итегез. Бар кадәренә канәгать итегез. Белегез ки, һәр кымсыз кеше фәкыйрь вә һәр канәгатьле кеше байдыр. Данны байлык вә акчада яки ат, арба, җир, суда санамагыз. Бәлки дан гүзәл холык, тәрбия, әдәп вә гыйлемдер. Әгәр дә игътибар күзен салсагыз, күрерсез ки, бу дөньяда күп байлар булыр. Холыклары бозык вә тәрбиясез булуларыннан рәхәтнең ни икәнен дә белмәсләр. Вә күп фәкыйрьләр булар ки, гыйлем вә тәрбияләре күләгәсендә дөнья сәфәрен бик рәхәт кичерерләр. Эшне алдан уйлау, тәвәккәлләү һәм эшләп чыгу турында мәкаләләр. Ният гамәлдән артык. Ягъни ният бер эшне эшләргә күңелдән карар итү, аңлы рәвештә максат куеп эшләү. Күңелдә ният булмаса, гамәл нәтиҗәле булмый дигән урында әйтелә. Ниятең дөрес булсын. Ният нияткә җиткерә. Ният ярты гамәл, ягъни бер эшкә ниятләнгәч, кешегә аннан кире кайту юк. Эшнең ахырына хәтле шул ниятең сине җитәкләп алып бара. Ният ул эштә кешенең ихтыярына әверелә. Эшнең башы ният. Алдан уйламыйча алынма, алындыңмы, абынма. Алдан уйламыйча керешмә. Алдын артын карап эш ит. Алдын бер уйла, артын 5 уйла. 2 уйла, бер эшлә. Иртәгәге эшеңне бүген уйлап куй. Кеше акылын ишет, үз акылың белән эш ит. Кешегә киңәш ит, үзеңнекен эшлә. Кешенекен тыңла, үзеңнекен тот. Төрдәшләре, кешенең әйткәнен тыңла, үзеңнекен эшлә. Кешегә киңәш ит, үз теләгең белән эш ит. Кеше киңәшен тыңла, үзеңнекен тот. Яки үз билдең белән эшлә. Шунысы яхшы ки, бу мәкаләләрдә киңәш өстенә үз акылың, үз фикерең булу, догма кылы булмау, эштә, фикердә мөстәкыйль булу мактала. Киңәшле эш тар калмас. Киңәшле эш тау ярыр. Киңәшсез эш кичкә җитмәс. Киңәш эшнең арлыгы. Кулыңнан элек башың башласын. Мәслихәтле эш төпле булыр. Плансыз эш тозсыз аш.
ягъни планлы хуҗалык турындагы бу һәм башка мәкаләләр Совет чорында чыкканнар. Уйламыйча аяк үрә эш иткән, йокламыйча көпә-көндез төш күргән. Уйламыйча башлама, башладыңмы ташлама. Уйлаган эш булган эш. Уйлап кылган эш төпле була. Элек уйла, аннан эшлә. Эшнең башында ахырына күз җитсен. Беткән баш беткән, тәвәккәллә илалла. Шулай дип кычкыралар да кичүге төбе билгесез суга керәләр дә китәләр. Батса батып кала, батмаса йөзеп чыга. Үлүен калуын билгесез эшкә барганда яки эштә көтелмәгән хәтерләр килеп чыкканда шулай әйтү гадәт булып калган. Моннан күрелүенчә, тәвәккәллек төшенчәсе элек бер яктан язмыш мәсьәләсе, алда тәкъдире итеп карау белән дә бәйле булуы аңлашыла. Беткән баш беткән, ярты юлга җиткән. Ягъни эшне бер ният итеп башлагач, нинди генә хәтәргә очрасаң да, ярты юлда ташлап булмый. Җаныңны аямыйча ахырына хәтле илтеп чыгарырга кирәк дигән сүз. Төрдәше беткән баш беткән, Себергә киткән. Ни булса шул булыр, шәригатьнең кушканы булыр. Ягъни тәвәккәл эшне хәләлгә юрау өчен көлү катыш әйтелә торган сүз. Ният тәвәккәл белән. Ягъни бер эшкә ниятләндеңме, аны үтәмичә калдырырга ярамый, икеләнеп тормастан тәвәккәлләргә кирәк дигән сүз. Тәвәккәлгә ни җитә? Тәвәккәлгә 9 җирдән бирәм дигән. Тәвәккәлдә тау кеше. Тәвәккәллек ярты бәхет. Тәвәккәлләгән таш кырыккан. Тәвәккәл тау йыга. Тәвәккәл таш ярыр. Тәвәккәл тәүдә чыгар. Уйлап торганчы тәвәккәлнең эше беткән. Уйчы уйлый торыр, тәвәккәлче уел кичәр. Уңсам уңармын, туңсам туңармын. Ягъни ахыры билгесез эшкә тәвәккәлләгәндә әйтеп керешелә торган сүз җилеме. Барында эшләп бетереп булмас. Ятып калганчы атып кал. Башланган эш беткән эш. Ягъни башланган эшне беткәндә хисапларга кирәк, чөнки бер башлагач бетермичә туктау юк дигән сүз. Башлый белсәң, бетерә бел. Башы ничек, ахыры шулай китәр. Ягъни эшнең ничек барып чыгуы башта оештырылуына карый. Шулай ук бу мәкаль атна һәм ай башларының ничек башлануына карап, һава үзгәрешләренә карата да әйтелә. Балага башта нинди тәрбия бирсәң, шул юлдан китәр дигән урында да әйтелә. Бер эшкә бәйләнгәч, билеңне бушатма. Бетмәгән эш пешми калган җимеш. Бетмәгән эш пешмәгән бәлеш. Дөньяның эше бетмәс. Ягъни эшне куеп ял итеп алырга да кирәк. Эш өстенә эш, мәшәкать өстенә мәшәкать чыгып торганда әйтелә. Эшләп чыккан эшен бетергән, эшламаган көчен бетергән. Ут янмый төтен булмас, ярты эш бөтен булмас. Эш башында мактанма, эш беткәндә мактан. Эш бетми, җан тынмый. Эшләнгән эш иргә кыт, яхшы эшләнсә, илгә кыт. Эшне башлаганча битермә. Ягъни эшне башламыйча битермә диләр. Эшне башлап җибәрү генә кыен. Эшне эшләп чыксаң эш, эшләнмәсә, оятыңа көч. Эшнең башы хәерле булса, төбе дә хәерле булыр. Яманның эше ярты юлда калыр. Ярты эш 100гә оят. Үлгәннән соң да 3 көнлек эш кала. 77 яшьлек картның да үлгәндә 7 атналык эше эшләнмичә калган ди.
сұрасалар, тыныштық әйтен түзерлік. Кишин арып біраз күшлер бітсе, ертен тұрсам тимер үзерлік. Ғұмыр бойы лидер жия кіші, таратырға жете бір сәғат. Әлі нелер керек түгіл мина, Құдай бергеніне қанағат. Ғұмыр бойы лидер жия кіші, таратырға жете бір сәғат. Әлі нелер керек түгіл мина, Құдай бергеніне қанағат. Шулай инде минем тормыш бара, бірсін табып, бірсін юғалтып. Йөрмим әлі дүния yüzләрендә, тик томалга сүзләр таратып. Гомер буе нидер жыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Құдай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер жыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Құдай биргәненә канәгать. Хәлең ничек дип сорасалар, хәлем әйбәт, Аллага шөкер. Алдагысын гына әйтеп булмай, яшин әле дөнья күрсәтер. Гомер буе нидер жыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Құдай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер жыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Құдай биргәненә канәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Құдай биргәненә канәгать. Құдай биргәненә канәгать. Құдай биргәненә канәгать. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез хезмәте барның хөрмәте бар исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәқи Сәнбәтнең татар халык мәкалләре, Ризаттин Фәхретдиннең Нәсихәт һәм Дөньяда сүзем калыр җыентыкларыннан алынды. Ә инде музыкаль яктан Рәфил Җәләлиев башкаруындагы Гади итеп яшик, Венера Шәмиева башкаруындагы Арча читекләре, Айнур Сейфиев башкаруындагы Акча бузды бу дөньяны, Филвис Шәнгәрәев башкаруындагы Максатыңа иреш һәм Гомер буе нидер жыя кеше исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.